Алдыңғы татар яшьләре өчен концептуаль мәйданчык. Аның асылы нидән гыйбарәт? Эфирда Таяуны нуктасы тапшыру. Студияда Венера Айтова, исәнмесез. Хәйле кич мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәл аршада җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүгезне, кызылга басып килешмәүгезне ак нейтралитет формасында. Иң элек шундый сорау бирим әле. Менә бүгенге вазгыятьтә яшьләр арасында татар теле һәм мәдәниятен популярлаштыру менә безнең бурычыбыз дип әйтергә буламы? Ни дәрәҗәдә бу актуаль һәм нинди формаларын күрәсең? Син миңа карап әйтәсең инде. Мин өчендер менә шу синнән башларга булдым әле. Минемчә, бу безнең максат түгел, миссия шундый. Ул һәрбер безнең монда торган кешенең һәрберебезнең ничектер эшендә чагыла. Һәм юк, менә бүгенге вазгыять турында сөйләшәбез, Тәбриз билгеле, моңа кадәр һәр кеше үз өлешен кертеп бара иде. Барыбыз да беләбез. Иң рәхәт, иң җиңел вакытлар түгел, шулай бит. Шуңа күрә нинди формада моны тормышка ашырырга була дип исәпләйсең? Минемчә, моңарчы без һәрберебез күп кенә чаралар оештырып килде. Һәм һәр вакытта да шулай була. Менә чаралар, проект, һәм алар күбәйгәч, концентрация барлыкка килгәч, аның икенче стадиясе ул общественный, шундый иҗтимагый институт барлыкка килергә тиеш. Шундый бер институт дип әйтәбез икән, аның без менә алга сөрәбез 3 идея. Берсе ул татар мәктәбе, яңа модельдә, ачык татар университеты, һәм өченчесе ул заманча татар мәдәнияте үзәге. Менә бу бөтен проектлар берсе белем бирүгә юнәлгән, берсе заманча мәдәниятне алга сөрүгә юнәлгән, берсе моның икесендә үз эченә ала, менә шул үзәк дигәндә. Минемчә, без барлык менә Казанда күпме берләшмә бар, дөньяда күпме анда берләшмә бар, татар берләшмәсе, алар шушы максатта эшләргә тиеш. Без инде Казанда иң күп татарлар яшәгәч, монда концентрация зур булгач, без инде хыялланабыз, монда шундый зур бөтен берләшмә үзенә урын таба алырлык үзәк турында хыялланабыз. Бер үзәк турында сүз бараймы? 10 булса да әйбәт булыр иде. Аха, бердән башлык әле дисең син. Концептуаль, яшьләр өчен концептуаль мәйданчыкны син ничек күрәсең, Ильяс? Без инде беренче чиратта виртуаль рәвештә берләшкән яшьләр, ягъни һәрберебезнең үз эш урыны бар, үз яраткан шөгыле бар. Һәрберсе үз эшен билгеле бер оешма кагыйдәләре буенча эшли, театрда эшләгән кеше театр кагыйдәләре буенча, музыкаль сәхнәдә эшләгән кеше музыкаль сәхнә кагыйдәләре буенча. Без инде әкренләп ул кешеләрне эш урыннарыннан чыгарып, яңа кагыйдәләр буенча эшләргә өйрәтә башладык. Ягъни без аларның хыялларын, аларның проектларын бөтен шикләрдән чыгып, универсаль һәм яңа калыпта тормышка ашырырга мөмкинчелек бирергә телибез. Һәм үзебез дә шул үзебезнең кысаларыбыздан чыгып, яңа мәйданчыкларны яуларга тырышабыз. Әлеге тема министрлык тарафыннан ни дәрәҗәдә исәпкә алыначак? Әлбәттә, ул безнең приоритетларның берсе. Миңа калса, бүген көндә Казанда күп кенә менә шундый берләшмәләр барлыкка килә, һәм шул 29-30 август көнне Кремльдә булган кунаклар барысы да минемчә матур күренешне күрә алдылар. Шул ук Культфест, әйтик, театрда да яңарышлар бар, һәм Нурбәкнең инде бөтен кеше белгән алтын билеккә ия булган Әлиф спектакле, шул ук Калеп проекты, шул ук безнең инде күптән үз эшчәнлеген алып барган бар Идел хәрәкәте, Сәрәт хәрәкәте, һәрберсенең миңа калса бар үзенчәлекле, кызыклы проектлар. Һәм министрлыкның төп максат һәм эше дә менә шул проектларга ярдәм күрсәтеп, бер яктан, икенче яктан башка яшьләргә дә күрсәтергә менә андый мөмкинлек бар. Һәм менә шул юнәлештә күбрәк мәйданчыклар булса, әйбәт булыр дип уйлыйбыз. Шул вакытта концептуаль мәйданчыкка килгәндә, минемчә, әлбәттә, менә әгәр дә бер форматта, бер тибрәнештә булган кешеләрне, проектларны бер мөхиттә туплый алсак, ул ниндидер тагын синергетик эффект бирә алачак, һәм без
сыйфатлы көчле проектлардан шулай ук сыйфатлы продуктларны да эшли алачакбыз. Аның төп аермасы продукт ул инде әзер, аны башка кешеләр ул проектлар да бер яктан, икенче яктан продуктлар, инвестицион яктан да кызыклы продуктлар булырга тиеш. Казанда, Татарстанның башка районнарда да әлбәттә булырга тиеш. Инде күп мәртәбә әлеге яшьләр өчен концептуаль мәйданчык хакында сөйләшүләр бик күп булды. Чыннан да җитәкчеләр белән очрашуларда да яшьләр буны ешрак күтәрәләр. Хәзерге вакытта шушы хыял тормышка ашу процессында дип әйтергә буламы? Нурбәк, һәм нинди баскычта, нинди стадияда дип исәплисең син? Минемчә, хыял һәр даим үзенең реальлашу процессында. Ул безгә хәзерге вакыт авыр дип тоела гына, минемчә, һәр вакытта авыр. Безнең әтиләр яшь чакта да үзенчә авыр булган, кемдер хәзер авыр дип уйлый. Без киресенчә бик җиңел, менә безнең хыяллар тормышка аша торган вакыт дип сөйләшәбез. Әлбәттә, шулай, һәм моңа дәлилләр күп. Тимур санап китте ул оешмаларны. Алар һәрберсе дә аңа исбат. Кем тырыша, кемнең нияте дөрес, ул һәр вакыт мөмкинлек тә таба. Һәр вакыт үзеңне жәлләтеп утырмасаң, үзеңне кызганып утырмасаң, шундай негатив уйлар белән утырмасаң, барсы да тормышка ашырдай вакытта яшибез, минемчә, чынлап та. Һәм инде шуларның тагы бер дәлиле, минемчә, яңа ниндидер гафу итегез, үзгәреш җиле сизелә, мәсәлән, Кариев театрында. Минемчә, мин инде үземнең салпы якка салам кыстырам, мин үзем Кариев театры хореографы булгач, анда үземнең гомеремнең күп өлешен шул театрда үткәргәч, мин ул театр өчен җан атам. Һәм мин хәзерге вакытта бик сөенәм, мин генә түгел, bütün артистлар, bütünебез сөенәбез, чөнки чыннан да ниндидер шундый сәламәт бер обстановка барлыкка килә башлады. Әлбәттә, ул әле башлангыч кына. Безнең хәзер яңа директорыбыз Гүзәл Сәгыйтова, ул эшне башлады. Әлбәттә, аңа Алла ярдәм бирсен. Берникадәр вакыт ияләнергә, бер-беребезгә күнегергә кирәк, ләкин инде бу бик позитив җилләр исә башлады Кариев театрында. Килешми мөмкин түгел. Әмма шушы Кариев театрын, шушы яшьләр өчен концептуаль мәйданчыкны тормышка ашыруда таяну нуктасы дип әйтергә буламы? Бүген инде. Таяну нукталарының берсе дип әйтергә кирәк. Әлбәттә, мин инде шәхсән күбрәк театр турында сүз йөртсәк, алай да менә бүгенге көндә театр тере булсын өчен, тере институт булсын өчен, чынлап та кызык, яшьләр бардай театр булсын өчен, ул бик заманча булырга тиеш. Ул бик заманча булсын өчен, аның артистлары бик заманча булырга тиеш. Режиссерлары, хореографлары, бүтүнесе, директоры, бүтүнесе. Кумышлы, алдынгы карашлы булырга тиеш. Шуңа күрә монда без инде безнең һәм курыкмау да зарур. Безнең максатлар туры килә менә барыбызның да. Монда ниндидер шундый мәгърифәт эше дә барырга тиеш. Менә без инде Гүзәл белән сөйләшәбез ул турда, артистлар белән бергәләп, шител спектакльләрен карап, аларны анализлап, ничектер шундый үз-үсеш булырга тиеш. Бәлкем бер дәрәҗәдә, бәлкем бер никадәр дәрәҗәдә хаталар ясарга курыкмаска да кирәктер. Әлбәттә, инде ул теге программный булган чыгыш безгә ялгышырга мөмкин. Без бер таян нукталарның берсе шушы Кариев театры дип әйттек. Ләйсән, тагын нәрсәләрне үзебезгә таян нуктасы итеп алырга була концептуаль мәйданчыкларны яшьләр өчен булдыруда. Мәйданчыкның бер булуы белән килешмим, чөнки миңа калса, без Казанда эшләп килә торган һәрбер мәйданчыкка үтеп керергә тиеш, чөнки сез аңлагыз, бер яшь кеше дә көн саен һәр даим бер җиргә генә йөрисе килми. Ул һаман саен бер ашны ашаган кебек, шуңа күрә без дә аларга менә төрле продукт тәкъдим итәргә тиеш. Ул театр булсынмы, төрле өлкәләр булсынмы. Һәм мин билгеле, без күп еллар дәвамында татар яшьләре йорты булсын иде, менә читтән килгәнме, ул районнардан килгәнме яшьләр һәр даим шунда килеп, кайнап, активлашып яшәсеннәр дип хыялланабыз, әмма ләкин ансы да берәү генә булырга тиеш түгелдер бәлки. Һәрбер Татарстан районында, һәрбер зур шәһәрендә булса, тагын да яхшырак булыр, чөнки без яшьләргә күбрәк проектлар тәкъдим иткән саен, аларның сыйфатлары да үсәчәк, үзара конкуренция да артачак. Шуңа күрә мәйданчыкларның күп булуы зарур. Әмма ләкин бүгенге көндә ул әле берсе дә юк. Без билгеле
Өмет итәбез, яңа яшьләр йорты барлыкка килгәч тә, анда да татар яшьләре булыр һәм үзләренең бер саллы ягы белән менә шундый саллы проектлар белән килеп керәләр дип өметләнәбез, ышанабыз. Әмма дә ләкин эшләр әле күп. Чөнки миңа Менә нинди эшләр башкарырга кирәк? Беренче адымнар ниндиләр булырга тиеш? Моның турында сөйләшүебезне дәвам иттербез. Рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа гасыр каналда Таяуны нуктасы тапшыру без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан татар яшьләре өчен, алдынгы карашлы татар яшьләре өчен концептуаль мәйданчык хакында сөйләшә башладык. Беренчедән әйтеп узырга кирәк, бүген безнең студиябыз кунаклары нәкъ менә шушы өлкәдә инде әйтергә кирәк 10 елдан артык диргә дә буладыр инде, әле бик яшь булуларына карамастан шушы юнәлештә үз көчләрен кертүче кешеләр. Илшат, син әлеге идеяны ничек күз аллыйсың? Монда әйтимме нәрсәне күздә тотырга кирәк минемчә. Монда менә бу барлык эшләрнең, барлык бу проектларның, бу мөхитнең төбендә яткан энергия турында мин сүз катыр идем. Әз генә чөнки менә шул төбендә утырткан симәнке, тамыр, нигез ул дөрес орлык, рәхмәт, Тәбриз. Менә шул нигез дөрес энергияга ассызыкланырга тиеш. Һәм менә монда ничектер мин теге иссизәргә ярата торган кеше бит мин. Инде иссизәсең син. Менә мин исне кайбер чакта сизеп җибәрәм, шундый менә без нәрсәгәдер кемгәдер исбатларга тырышабыз, димә. Без үзебезнең теге комплексларыбызны аңламыйча, нәрсәгәдер кемгәдер без бар, эй, карагыз, без әле үлмибез дип теге кычкыру барасыман шикелле. Менә бу кырыйдан караганда менә шулай булып күренә, һәм бу бик матур күренеш булмаска мөмкин, һәм гомумән менә без шулай итеп башласак, без исбатларга тырышып. Алай дөрес түгел. Монда безгә ничектер менә шул комплексларыбыздан арынып, Бәлки генә шулай сизелә торгандыр. Бу безнең менә шулай эштә ята торган әйбер, ул миндә дә бар. Һәм менә безгә шул проблемабызны аңлап, миңа калса чистадан біз яшибез, біз үз эшебез белән шөгыльләнәбез. Нурбәк ди, мин кино төшерәм, Тимур акча бирә. Һәм шул рәвешле без матур гына бер, кемгәдер нәрсәгәдер исбатларга тырышмыйча гына яшәсәк, миңа калса иң дөрес юл шулай булыр. Менә шуны истә тутырга. Мин дә килешәм. Яшәргә кирәк. Без бәлки менә шундый ниндер авыр ситуациядә калмаган булсак, безнең бүгенге көндә алтын битлек тә булмасы, кинолар да төшмәсе, ниндер яңа клиплар да төшерелмәсе, шуңа күрә аның да ниндер бер позитив ягы бар. Әйе, һәрвакыт үзеңнән ниндер гаеп эзләргә, ниндер депрессиядә утырырга кирәк түгел, әмма дә ләкин аның да кешеләргә карап карале, күршеләр үзара карашып, булар яхшы яши, минем дә алардан ким буласы килми дигән әйбер, ул инде гафу итегез, әмма дә ләкин безнең эштә. Без аның белән күпмедер дәрәҗәдә бәлки тугандыр, аның белән көрәшергә кирәк, әмма дә ләкин ул бар һәм ул факт. Мин теге фәлсәфәгә кереп киткәнче, теге фикерне әйтеп калыйм әле. Монда кеше хәзер бу тапшыруны караганда аңламыйдыр да инде. Нәрсә кирәк бу яшьләргә? Буларның эшләре күп бит инде, Без күптән җыелмаган, шулай теге бер-беребезгә ниндидер фикерләр әйтәбез, шундый общийрак. Мин аңлатыйм әле. Концептуаль мәйданчык. Ул нәрсә дигән сүз? Әйе, нәрсә дигән сүз ул? Концептуаль мәйданчык. Димәк, үзәктә бер иске фабрикамы, зур гаражмы, шул урында бина эчендә административ ниндидер теге компьютер алдында утырган бухгалтер, юрист, анда безнең оешмалар вәкиллекләре түгел. Бөтен кеше эчендә ачык булган, бөтен берләшмәләр ачык булган мәйданчыклар. Ул сәхнә. Аннан соң музыка ясый торган студиялар, ачык студиялар, репетиция уздыра торган мәйданчыклар. Һәм икенче зур өлешаның белем бирә торган урын. Менә без бөтен монда кешеләр шундый матур итеп сөйли, бу әйберне аңлар өчен белем кирәк. Шунда белемне ничек бирәсең? Я интернет аша хәзер, име? Я бер урынга җыелып шулай аңлаталар, нитәләр, өйрәтәләр. Менә минемчә концептуаль мәйданчык шул инде ул. Менә элек ДКлар булган, хәзер аның заманча форматлары бар. Ул әлбәттә һәр кешегә ачык. Тимур, әйтәле, чыннан да син ничек күз алыйсың? Бу бөтенләй бер бушлай булырга тиеш дип исәплисеңме син? Менә яшьләр өчен мәйданчык. Мен башладым да. Монда минемчә, әгәр дә менә шундый концептуаль мәйданчыкны булдырабыз икән, анда чыккан проект ул продукт булырга тиеш. Менә шул продуктка кешеләр теге билетлар сатып алып барырга, аларның теләге булырга тиеш. Чөнки ул бик сыйфатлы.
Әгәр дә менә шул мәйданчыкта зур, әйтик, залда Нурбәк спектакль күрсәтә икән, һәм без шул спектакль турында бер күпме реклама шәһәрдә ясап, кешеләрне җәлеп итә алабыз икән, татарларны гына түгел, бөтен башка милләт вәкилләрендә, минемчә, менә шул чакта бу концептуаль мәйданчык эшли, үзен аклый. Юк икән, димәк, ул үз өчен бик әйбәт, бик кирәкле, Димәк, ул бер концептуаль. кызыклы, әйбәт, әмма социаль яктан менә шул мәйданчыкта катнашкан яшьләр өчен бер урын. Бу мәйданчыкның бер функциясе турында сөйли Тимур, ул продюсерский үзәк кебек инде. Монда күбрәк менә иң күбе Ильяс ул эшне алып барган кеше инде. Димәк, ниндидер яшь талантларны, яшьләрне табып, алар бит инде иҗат кешесе, ул бит иҗат белән шөгыльләнергә тиеш. Ул аны теге билет сатып йөрергә тиеш түгел. Ильяс, син моны ничек күз алыйсың, менә продюсер буларак эшнең? Мин моны әзрәк ерактан башларга телим. Әлбәттә, хәзерге яшь иҗади берләшмәләр, алар бик күп мәйданчыкларда үз проектларын башлап җибәрә, дәвам итә һәм төрле урынга күчеп бара. Ләкин аларның проектлары кайдадыр тусын өчен, алар туганда фикер алышыр өчен һәм ниндер импульс бирер өчен, әлбәттә, ниндер үзәк булырга тиеш. Әйтүемчә, студиябызда безнең битараф булмаган кешеләр җыелды. Һәр кеше шушы эштә, әлеге юнәлештә үз көчен инде күптәннән биреп бара һәм нәкъ шундый кешеләрнең берсе безгә видео комментарийда җибәрде. Дә карабыз, Иганар, дәвам иттербез. Безнең бүгенге көндә бик нык, бик каты, бик сәләтле яшьләр, шәхесләр барлыкка килде. Һәм без ул кешене бик көчле сизәбез. Һәм менә шундый үзәк барлыкка килсә, ул тагын да көчлерәк үстерер иде безнең шәһәр сәнгатен. Чөнки еш кына әйтәләр, татарлыкны ничектер авыл белән бәйлиләр. Әлбәттә, татарларда, авылда татарлыкның бик зур өлеше. Әмма ләкин шәһәр сәнгате, шәһәр иҗаты, заманча эксперименталь форматлар тумаса, безнең сәнгать менә шулай татарлыгыбыз шундый музей хәленә генә кала дип мин бик куркам. Килешәсезме? Әйе. Нигә ул монда юк? Нигә ул монда юк? Ул безгә видео комментарий гына әлегә җибәрде. Киләсе тапшыруларда мәгълүмәле без очрашырбыз. Нурбәк, менә эксперименталь диде ул. Нинди формада эксперименталь? Ул бит инде менә бер ниндидер спектакль булды, узды, алай гына булмыймы? Нинди формада булырга тиеш ул глобаль рәвештә алсак? Ул менә Казандагы бер шул бина алып шунда эшләү турында гына сүз барамы яки ничек күрәсең син аны формасын? Миңа калса, безгә ничектер ачылырга кирәк, башка шәһәрдән, башка милләт белгечләре белән уртаклашып, ниндидер уртак проектлар, лабораториялар эшләргә, бәлки ниндидер зур спектакльгә орынмыйча, кичкенә генә шундый берничә, ләкин кичкенә лабораториялар эшләп, анда сынап карарга кирәк. Башта үз аралаймы, яки киң тамашачыгамы. Аннан соң кайсысы аның яшәргә көче бар, кайсы юнәлешең, ул үзе күренәчәк. Яңалыкларны бик авыр кабул итә бит халык. Әле кабул иткәнче вакыт узырга мөмкин. Әлбәттә, менә егетләр дә ул турда әйтте, мин аны әзрәк тулыландырып сөйләмәкче булам. Безгә чынлап та бик мөһим, миңа калса, тамашачы белән дә эшләү. Ниндидер менә спектакль форматы гына түгел. Әйтик, менә чит илдә, Россиядә дә еш кына шундый заманча форматларда кулланыла торган әйбер, спектакль биткәч, тамашачы белән әңгәмә оештыру. Аларның сораулары тугандыр бәлки. Бәлки акча бирергә кирәк. Бәлки ниндидер сораулар бирәләр, алар белән сөйләшергә, очрашырга, киноны да шулай аңлатырга кирәктер бәлки. Гомумән, менә концепт, менә Тәбриз да аңлатып китте. Нәрсә ул концептуальный бина, үзәк, мәркәз, нәрсә ул? Нәрсәдән гыйбарә? Монда шулай ук кичкенә генә. Менә бу спектакль. Әйтик, менә Әлиф. Әлифтән соң әңгәмә оештырырга кирәк. Бәлки аерым һәрбер хәрефен күрсәтергә, бәлки шундый видеолар ясарга кирәктер. Шулай әкренләп тамашачы да безнең белән бергә үсәчәк, әлбәттә. Дәүләт ярдәменнән башка моны тормышка ашырып була дип уйлыйсыңмы? Белмим. Теләсә кайсы әйберне дәүләтсез дә, дәүләт белән дә эшләп була.
ансы инде Авыррак, җиңелрәк юл. Ләкин дәүләт ярдәм итсә, билгеле бу тизрәк һәм Дәүләттән Тизрәк ярдәм башкарылачак. Эльмир һәм- Низамовның сүзен дәвам итеп әйтим әле. Ул, мәсәлән, алар күп тапкыр әйткәннәре бар, бездә музыкаль театр юк дип. Менә алар да бу үз ягыннан әйтәләр инде. Алар әйтәләр, менә оперетта куеп карыйбыз анда. Алар инде шундый теге профессиональ, бәлки классика белән күбрәк бәйле кешеләр. Менә андый музыкаль театр ул кичкенә шундый форматта булырга мөмкин, ләкин менә Эльмир Низамовлар, алар оркестрлар белән, ниләр белән эшли торган кешеләр, уже яшь профессионаллар, аларга әлбәттә дәүләт ярдәме кирәк. Музыкаль театр да безгә кирәк. Ул да үзенә күрә бер үзәк булыр иде. Менә Гүзәл Сагитованы искә алдык. Аларның Калиб берләшмәсе бар. Минемчә, ул Казанның һәм гомумән татар дөньясында яшьләрнең иң көчле берләшмәсе. Шулай бит берләшмәләрнең берсе. Шулай. Һәм әлбәттә аларга да бит инде менә урын кирәк. Ярый, менә хәзер Гүзәл директор булды. Мин уйлыйм, яшьләр театрында үзенә кабул итәрме, Калибне күрсәтерләр. Алар ничәмә еллар аны 5 елны сүзләреннән дә бит биш- ул әйтә шушы, нәкъ менә яшьләр өчен концептуаль мәйданчык итеп күрәбез дип әйтә ул. 5 ел Калиб күрсәтте кичәләрен, ялгышмасам. Дөрес әйтәм икән. Хәтерлим, 5 ел күрсәттеләр. Бер җирдә күрсәтеп карадылар, башка җирдә күрсәтеп карадылар. Репетициясыз, нисез, акчасыз. Демәк, бер көндә генә булмый, әкренләп моңа барырга кирәк. Мөһиме шул бер тарафта уйлый Минемчә, торган әгәр дә кешеләр Калибне дәүләт һәм аңа бит халык йөри иде. Һәр вакытта да буш урынлы Калиб узганын хәтерләмим. Шулай. Әгәр дә аңа иң башында дәүләт әзрәк теге акселератор буларак, теге әзрәк акча беләнме, анда урын беләнме ярдәм иткән булса, минемчә, Калиб тагын да киңрәк Тагы да таралыр зурай иде. йөрде дисәм, монда без бит театрлар турында гына сүз бармый. Шулай бит, яшьләр өчен концептуаль мәйданчык дигәндә, әлбәттә безнең театр кебек кенә килеп чыкты. Монда әлбәттә башка бик күп юнәлешләрдә керә. Гомумән алганда, алдынгы карашлы татар яшьләре өчен телебезне, сәнгатебезне, мәдәниятебезне үстерүдә һәм саклап калуда нәрсә таян ноктасы булырга тиеш дип уйлыйсың, Тимур? Минемчә, Бүгенге вазгыятьтә әлбәттә. бүгенге көнгә безнең Татарстанда, Казанда бик күп төрле мәйданчыклар, оешмалар, алар бар, һәм күбесе алар дәүләттән материаль яктан ярдәм ала. Һәм әйтик, менә без, хәтта менә монда басып торган яшьләр, һәрберебез бер күпме үскәндә, яшь үсмер булганда шул ярдәмне тоеп үстек. Нурбәк, Илшат, Ильяс, Лейсән, Тәбриз, һәрберебез. Кемдер проектта катнашты, проект оештырылган иде, әйтик, дәүләт акчасы ярдәме белән. Кемдер үзе озак еллар буе оешманы җитәкләп, әлбәттә, тагын татар яшьләренә һәм гомумән яшьләргә ярдәм күрсәтеп, аларга ниндидер үзләрен күрсәтер өчен мөмкинлекләр булдырды һәм хәзердә шул оешмалар, мәйданчыклар эшләп килә. Хәзер минемчә, безнең ниндидер икенче этап. Менә шул эшне, менә бүгенге ноктага килеп, җитеп, без башкача, яңа форматта дәвам итәргә тиешбез. Чөнки менә шул эш ул индустрияга әйләнеп килә һәм айрым бер менә шундай системалы мәйданчык була ала минемчә. Хәзер вакытта еш кына без креатив индустриялар турында сүз алып барабыз. Һәм минемчә, әгәр дә менә шундай сыйфатлы продукт эшлибез икән, театрдамы, музыканы әйтсәк, без димәк менә шул креативный индустрия, креатив индустрияләр турында сүз алып барабыз. Һәм менә дәүләттән ярдәмгә килгәндә, әлбәттә, менә дәүләтнең минемчә бүгенге көнгә төп максаты ул менә шул мәйданчыкларга ярдәм күрсәтергә. Чөнки һәрбер сәләтле егет кызга килеп, айрым ярдәм күрсәтү бик авыр, алар бик күп. Ә менә шундай мәйданчыкларны булдырсак, алар үзләре ничек күрәләр, менә шундай форматта оеша алалар. Шуңа күрә ике куллап менә хуплыйм менә шул идеяны, әмма шулай ук Ләйсән белән дә ризалашам. Ул бер генә булырга тиеш түгел.
Аны Шуннан уйларга да һәм кирәк. әйтергә кирәк, Зөмрә, безне бүген караучылар арасында да, башка районнарда, регионнарда, нәкъ шундый идея белән чыгучылар да безгә нәкъ шулай язалар, шалтыраталар һәм уйлыйм әле бүгенге тапшыруның дәвамы булачак. Зур юл бар, беренче адымнан башлана. Һәм минемчә, менә шул, ул теге беренче кирпич булып, менә шул зур мөмкинлекләр мәйданчыкның бик кирәкле башы булыр. Дәвамлы булсын дигән теләктә сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.